Рәсей илсиге хезмәтенең 100 еллык юбилей уңаеннан Баймак калаһындагы Салават Юлаев исемендә ял һәм мәдәният паркында илсиге солдаттарына стелла асылды. Монда илсиге хезмәте ветерандары, муниципаль район хакимияте һәм район советы, урындагы хәрби комиссариат вәкилләре, кала халкы катнашты. Бүген 28 майда Рәсәйдә илсиген һаклаучылар көне билдәләнә. Тап ошо көндә 100 ел элек халык комиссарлары советы декреты РСФСР сиген һаклаучылар хезмәтен булдыра. Бер буатлык юбилейда Баймактар истәлекле сара илсиген һаклаучыларга стелла асу тантанаһы менән билдәләнә. Тантана барышында 100 еллыкка арналган медалдар һәм почет грамоталары тапшырылды. Стелланы асу инициативаһын Баймакта яшәгән төрле елларда илсиге хагында хезмәт итүчеләр күтәреп сыкһа, район хакимияте был идеяны күтәреп ала. Стелланың негезе апрель айында һалынды һәм 100 еллыгга ул әзердә булды. Бүген генә уйгылы сыртманы, моны вакытында 90 елга 95 еллыкта йөренеп Оренбургка барды, Уфага йөренеп, шуннан йөргәндә күп нәмә күргәннән соң уйланып Баймакка асырган. Үзенең Баймакта бара торган урын бар, яшьләргә бу патриотик нәмә бит. Шуп яшьләр күргән безнең пограничникларның матур байрамы дип, ил хакласлар дип, үзенең мухтарга һөйләдек. Қалала илсиге һакчыларына стелла коелуы куанычлы күренеш. Чөнки хәрби хезмәткә алынучы булачак солдаттардан күпселеге тап ошо гаскәргә эләгә. Үткән буат башынан алып төбәктән 1352 егет сит илсиге хагында хезмәт иткән, шулардан 22 СССР һәм Россия Федерациясе орденнары һәм медальләре менән бүләкләнгән.